ябыкларны чыгаралардыр. Тынычлан әле, кадерле. Килсең генә, апаста ел буена полный татара шагалы ул. Ой, ужас! Мында да минем гайбәтне саталар. Мин мында дуслар дип сезне озатырга килдем. Ой, Ксюша, күптәнге подругамның гайбәтен сатаммысың инде. Яле, подруга, инде безне озатырга килгәнсең икән. Бер җырлап та җибәр әле. Без проблем. Biz barımız da nihayet Abbas'ta. Babakay, Ekiyet dünyasına gelip kızık buğay. Bigirek maturmunda. Bir jirde de mınday mağrur çırşı. Görgenim yok idi kızım. Şırşının utları babakay mine. Bulay. Ballı gülli bulup yana. Yakınlaşıp gelişe yana yıllar bilen sizne. Hürmetle basılar. Bugün Yağa Yıl şarşısın aşı tantanasında niktir bir kimde görünmey. Tonuz koyası. Eli yılı bitmegen biz. Ничек инде күренмей. Монда мин безнең хәзер чемоданное настроение. Очрашты серле карашлар, бер-берсенә сокланып. Безгә карап исе китеп, вакыт тора тукталып. Син минем мәхәббәтемле, Син минем сөенечем, җырымны сиңа җырлыймын, яшимин синең өчен. син минем мәхәббәтемле, Син минем сөенечем, җырымны сиңа җырлыймын, яшимин синең өчен. сагынган иде кулларда, ниһаять күрештеләр. Яшьлекне искә төшереп, теләкләр тулсын, бар теләкләр дә кабул булсын. Яңа ел, хыяллан күңел ач, елмай көн. Теләкләр яңгырасын, акыллар ишемласын. Яңа ел. Тулы бәхет, бары шатлык, тойсын иде күңелләр. Бәхет тулы, шатлык тулы, булсын безнең гомерләр. Тулы бәхет, бары шатлык, тойсын иде күңелләр. Бәхет тулы, Рөхсәт итегез. Инде киләчәк яңа ел бәйрәмен тәбрик итәргә, киләчәк 2020 ел белән. Безнең инде бик матур гына үтеп бара 19 елыбыз. Бөтен куелган эшләребез, куелган задачаларны үткәреп барабыз. Единственное бер нюанс кына калды. Кар җитеп бетми, но анарга да аванс күчте. Яңа елдан карына бишәй туз иттеләр. Табыркат, рәхмәт сүзләре әйтеп китәсе килә бөтен апасының копилкасына керткән кешеләргә, ул инде безнең авыл хуҗалыгында эшләүчеләр, төзелүчеләр, коммунальная сфера, образование, здравоохранение, социальный блокка,
барлыгыдан сізге бик зор рахмет. Чөнки безнең менә Апас районы үсешенә сезнең бик актив участиегез. Уважаемые апасцы, гости приглашенные, позвольте еще раз поздравить вас с наступающим 20-м годом, с наступающим новогодними праздниками. Хочу пожелать вам всем самое главное здоровья, семейного благополучия, успехов вам во всем, а также благохозяйства, здравоохранения, образования, культуры. Вот люди с нами. И тем самым разрешите открыть сегодняшнюю нашу прекрасную елку. Елка матур килеп чыккандыр. Шыннан. Тавыркат, яңа ел бәйрәмнәре белән рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Яшигәнләр шушы җирдә, дуслык булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммә